Эфирден алқар вақытта студияда Олсын Риева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Табиғатке шын мәхәббәт белән. Зәй районы Алкина ауылында шишмә яңартылған. Шушында тұрғаш инде бүтін ғырық әдәтләрне сакларга тырышабыз, аларны яңартабыз. Білім дөньясына юл ачучылар. Әлмәттә мәртәбәле һөнәр ияләрен бәйрәм белән тәбрикләделәр. Аңа карап, аңа шарга тырышып, шул башлангычтан ук теләгемә ирештем дип уйлыйм. Актив позицияләре өчен рәхмәт. Бөгелмәдә ветераннар оешмасы советының 13-нче пленумы булып узды. Рәхмәт, игътибар булган вакытта яшисенә килә. Зәй районы Алкина авылында яшәүчеләр шишмәләрен яңарткан. Аны авылдашлар үзара киңәшеп, үз көчләре белән башкарган. Бергәләп җыелып авылның йөрәге саналган инеш буенда бәйрәм дә оештырырга булганнар. Төзекләндерелгән шишмәне Алса Әхмәтҗанова күреп кайтты. Зәй районы Алкина авылында яшәүче Владимир исемле авылдашлары иске шишмәне яңартып, бүген инде шушы урында беренче бәйрәмгә бөтен халыкны җыйды. Шушындый матур, рәхәт форматта алар бүген өлкәннәр көнен үткәрәләр. Кайнар чәй эчеп, салкын һава торышында җырлап, биеп, бүген бәйрәм итәләр. Этот родничок, он наши деды. Бу шишмәгә инде күп еллар безнең ата-бабаларыбыз заманнан ага торган шишмә инде бу. Мин һәр вакыт чистартып тора идем моңа хәтле. Ә быел яңартырга уйладым. Матур ял итү урыны булсын дидем. Ухаживать стал за ним, я решил уже восстановить его полностью. Восстановить так, чтобы можно было смотреть на него красиво. Шишмәне төзекләндерү туган җир турында кайгырту гына түгел, сәламәтлекне ныгыту да дип саный Алкина авылы халкы. Аны төзекләндерү ай ярым дәвам итә. Хәзер бу уңайлы шишмә генә түгел, ә ял итү урыны да биредә пикник оештырырга, җиләк, гөмбәгә барганда утырып ял итәргә була. Родник — это же ниточка, связь такая, живая. Шишмә ул тере бәйләнеш. Безнең ата-бабаларыбыз белән безне бәйли торган тарих. Ә хәзер ул безнең авылда менә шундый матур хәлдә. Бу хәзер безнең яраткан ял итү урыны. Авылдашыбызга зур рәхмәт. Вот благодаря его труду, усилиям, это не только стало теперь вот источником воды, а еще вот таким красивым местом для отдыха сельчан. Огромная ему благодарность и нижайший поклон от всех нас. Очрашу барышында баян тавышы тынмады. Авылдашлар үзләре алып килгән тәмтымнарны авыз итеп, күңел ачып бәйрәм иттеләр. Авыл халкы өчен мондый очрашулар, аралашу, яңалыклар алмашу аеруча мөһим. Алар арасында Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Роберт Андреев та бар. Ул билгеләп үткәнчә, мондый җылы очрашулар алар җирлегендә күркәм традиция. Бухара авылында без инде хәзер 40 елдан артык торабыз. Шуңа күрә шушында тұрғаш инде бүтін ғырық әдәтләрне сакларга тырышабыз, аларны яңартабыз. Бухара авылының административ үзәгенә Алкина авылы, Шунак һәм Сармаш Пыйырне авыллары керә. Торак пункт башлыгы Елена Гурезева әйтүенчә, барлык 4 авыл халкы да игелекле һәм кунакчыл. Алар булганда авыл яши һәм үсә диде ул. Алса Әхмәтҗанова, Рамил Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә өлкәннәр 10 көнлек кысаларында ветераннар оешмасы советының 13-нче пленумы булып узды. Чарада шәһәр һәм районның беренчел оешмалары җитәкчеләре, җирле бүлекчәләр, активистлары катнашты. Безнең төшерү төркеме бүген ветераннарның ничек яшәвен белә. Очрашуның төп максаты ветераннар советы эшенә йомгак ясау. Бөгелмә муниципаль районының яшьләргә патриотик тәрбия бирү һәм Бөек Ватан сугышында катнашкан бөгелмәлеләрнең тарихи хәтерен саклау буенча ветераннар советы рәисе Иршат Измайлов чыгыш ясады. Ул ветераннар аларны хәтерләгәндә яшиләр проектын гамәлгә ашыруның барышы турында сөйләде. Башлангыч оешмаларның актив эшчәнлекләре өчен һәм өлкәннәр көне уңаеннан үзенең рәхмәтен белдерде. Өлкәннәр көне һәм октябрьнең 1 декадасы безгә бик күп шатлык һәм уңай хисләр
китерсен. Һәм бу чорда башкарылачак эшләр безнең тормышта уңай чагылыш тапсын. Аны кызыклырак итсен дигән теләктә калам. Барыбызны да өлкәннәр көне белән. Өлкәннәр белән очрашуга муниципаль район башлыгы Дамир Фәттахов та килде. Бу аның ветераннар советының беренчел оешмалары әгъзалары белән беренче очрашуы. Мин тиздән үзем дә ветеран булачагымны һәм нинди очрашулар үткәрәчәгемне күз алдына китереп утырдым әлеге очрашуда. Вакыты җиткәч билгеле. Тормышыгыз мәгънәле булсын өчен сез ветераннар иҗади күп эшләр башкарасыз. Мин сезгә чын күңелдән рәхмәтемне белдерәм. Сезгә уңышлар телим. Бергә булыйк. Әлфия Мустафина мәгърифәт клубы җитәкчесе. Әлеге клубка 20дән артык мәгариф ветераннары, элекеге укытучылар, тәрбиячеләр җыелган. Алар һәр ай сайын укытучылар йортында үз очрашуларын үткәрәләр. Соңгысы өлкәннәр көне алдыннан булып узган. Сезон ачылу дип атала бит инде көзгене. Без планнар кырдык, менә шушы алда нинди эшләргә уйлыйбыз. Ничек иттереп өлкәннәребезнең аларга бит инде бүгенге көндә бигрәк тә ихтирам, игътибар һәм хөрмәт кирәк. Һәм менә шушы уңайдан менә бүгенге җыелган пленумда менә шушыларны күздә тотып оештырылгандыр дип уйлыйм инде. Бүген беренчел ветераннар оешмасы җитәкчеләре предприятиеләрнең авыл җирлекләренең үзләренең планнары белән уртаклашып, өлкәннәр белән нинди чаралар үткәрәчәкләре турында сөйләрләр дип, шуларны ишетергә дип килдем. Рәхмәт, игътибар булган вакытта яшисенә килә әле. Пленумның икенче өлеше җәмәгатьчелек игътибарын өлкәннәрнең проблемаларына җәлеп итүгә һәм аларга ярдәм күрсәтүгә багышланды. Соңыннан барысы да техника йортына җыелды. Анда ветераннар һәм өлкән яшьтәге кешеләр өчен зур концерт оештырылды. Айсылу Миннебаева, Ямяхин, Яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Нефтче мәдәният сарайында иң игелекле эшкә, үсеп килүче буынны тәрбияләүгә һәм укытуга багышланган һөнәр ияләре җыелды. Укытучылар көненә багышланган тантаналы чара укытуның төп юнәлешләре вәкилләрен берләштерде. Бәйрәмдә безнең төркемдә булып кайтты. Бу көн үз тормышларын үсеп килүче буынны тәрбияләү, укыту һәм үстерү белән бәйләүчеләрне берләштерә. Сәхнәдә мәктәпкәчә белем бирү тәрбиячеләре, мәктәп укытучылары, һөнәри белем бирү системасы хезмәткәрләрен хөрмәтлиләр. Гөлнур Вафина рус акташы интернат мәктәбенең татар теле укытучысы. Үз эшенә тугрылыкның чын үрнәге. 37 ел дәвамында ул үзен яшь буыннар тәрбияләүгә багышлый. Аларга туган телгә, мәдәнияткә һәм гореф-гадәтләргә мәхәббәт тәрбияли. Үзенең педагогик юлын 1989 елда Бөгелмәнең 5-нче урта мәктәбендә башлый. Аннары аны рус акташы балалар бакчасында татар теле тәрбиячесе сыйфатында дәвам итә. 95 елдан бирле ул рус акташы мәктәбендә татар телен укыта. Һөнәр сайлауга аны үзенең башлангыч сыйныф укытучысы илһамландырган. Башлангыч сыйныф укытучысы Тамара апа безнең өчен ул, наверное, бик зур кеше булды. Аңа карап, аңа шарга тырышып, шул башлангычтан ук теләгемә ирештем дип уйлыйм. Аплодисменты. Бәйрәмдә Әлмәт районының 80-нән артык педагогы республика бүләкләренә, мактау грамоталарына һәм рәхмәт хатларына лаек булды. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Илнур Фәсхетдинов районыбызда мәгарифнең дөрес юнәлештә үсүен ассызыклады. Мы достигаем хороших результатов, наши ученики побеждают на олимпиадах. По ЕГЭ средний показатель у нас выше, чем по Татарстану. В нашем районе 13 100-бальников, и действительно это результат не только самих ребят, но и огромная работа учителей. Музыкаль чыгышлар һәм котлаулар укытучыларга вакытлыча булса да көндәлек мәшәкатьләрдән арынырга мөмкинлек бирде. Әлмәт коллективларыннан тыш иҗади чыгышлары белән Татарстан Республикасы атказанган артисты Гөлнара Тимирҗанова да тәбрикләде. Лейсан Галиева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Илебездә укытучылар көне 5 октябрьдә билгеләп үтелә. Бу белем бирүче остазларга рәхмәт белдерү һәм хөрмәт күрсәтүгә күркәм сәбәп. Укытучыларның хезмәтләре бәяләп бетергесез. Алар белем дөньясын ачучыларына түгел, иҗатка да юллама бирүчеләр. Калабызда чагыштырмача яңа булган А1002 анимация мәктәбендә дә әнә шундый фидакарлар эшли.
А-12 анимация мәктәбе ул гади иҗат мәктәбе генә түгел. Ул мультипликация дөньясына чумарга теләүче балалар һәм яшь үсмерләр өчен интенсив программалы чын анимация кампусы. Иҗат команда 5 яшьтән өлкәнрәк балалар өчен 20-дән артык уникаль курс тәкъдим итә. Биредә баланы бакчага, мәктәпкә әзерләүдән алып анимацион кино индустриясендә югары класслы белгечләр әзерләүгә кадәр җитди эш алып барыла. Мәктәп җитәкчесе Розалин Кәримов сүзләренчә, 6 ел эшләү дәверендә балалар 30-дан артык фильм төшерә. Төрле бәйгеләрдә һәм фестивальләрдә 100-дән артык бүләк иясе була. Каракүз кысаларында үз фестивален оештырып, нәтиҗәдә анимация үзәгенә әверелә һәм хәтта беренче уртак миллионны да эшләп алырга өлгерә. Ирина Беляева педагог-психолог бу һөнәрендә ул инде 40 елга якын. Педагог булу аның балачак хыялы була. Бүген ул балалар бакчасында методист, анимация мәктәбендә нигез салынганның беренче көннәреннән үк эшли. Вот эта программа Простоквашино, она... Безнең программа социаль-коммуникатив үсешкә юнәлдерелгән. Монда берничә тема бар: гаилә, интернет, дуслар, күршеләр, үзеңне ничек тотарга, бер-берең белән ничек аралашырга, төрле урыннарда үзеңне тоту кагыйдәләрен өйрәнәбез кыскасы. Соседи, как себя вести в общественных местах, как общаться друг с другом на детской площадке, какие правила поведения есть в транспорте, какие правила поведения в общественных местах, в музеях, например, и так далее. Педагоглар үзләре дә командада эшли. Ирина Беляеваның партнеры Ольга Данилова. Школа анимации для меня – это жизнь. Она дает возможности не только реализации... Минем өчен анимация мәктәбе тормышым. Ул үзенең иҗади сәләтләрен тормышка ашыру мөмкинлекләрен генә бирми. Монда мин үземне балаларга файдалы булу миссиясын күрәм һәм аны рәхәтләнеп тормышка ашырам. Города, для родителей нашего города. И, может быть, кто-то в будущем выберет для себя профессию и будет ходить на работу и быть счастливым. Я вижу в этом свою миссию. Һәр педагог үз эше турында яратып сөйли. Мәсәлән, Гөлшат Бадыкова анимация мәктәбендә төрле уку йортларында алган 3 белгечлеген дә берләштерә алган. Рәссам Николай Петров үзе өчен яңа хакыйкатьләр ачкан. Я очень горжусь нашей школой, теми профессионалами, которые здесь работают. Мне очень приятно работать в такой профессиональной команде, и мы каждый друг с другом взаимодействуем, наращиваем свои компетенции, наращиваем свои способности и, конечно же, растем как профессионалы в том числе. Когда я сюда прихожу, здесь такое общение, да, легкое, приятное, да, с этими, как сказать, с компаньонами, что ли, там, да. Здесь очень творческие, позитивные люди. То есть нету какого-то такого состояния, да, всегда тебе кто-нибудь поддержит там. Ну, для меня это хорошее, позитивное место работы. Традицион әкиятләргә нигезләнгән кыска метражлы фильмнар, үзләрен һәм әйләнә-тирә дөньяны танып белергә ярдәм итүче сюжетлар, өйрәтә торган мультфильмнар, буларның барысы да балалар, укытучылар белән җиңел башкара. Аларның беренче тамашачылары, әти-әниләре һәм әби-бабайлары. Уку елы тәмамлангач, биредә тулы залларда зур бәйрәм уздыру күркәм традициягә әйләнгән. Радифа Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда дөрес ориентир дип исемләнгән муниципаль ярышлар узды. Әлеге чара Ознакай муниципаль районы башлыгы гранты кысаларында оештырылып, аның төп бурычы яшьләрдә уку һәм карта төзү, шулай ук төрле мәгълүмат чараларын кулланып, урында ориентлаша белү күнекмәләрен үстерү. Муниципаль ярышларның тантаналы ачылышы шәһәрнең матур почмагында Парус спорт-туристик базасында узды. Катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Азат Җиһаншин сәламләп, спорт юнәлешен үстерүнең мөһимлеген ассызыклап, яшьләргә уңышлар теләде. Всем огромное спасибо за ваше участие. Йортларыбызга җан җылысы, дөньяларыбызга тынычлык, иминлек, менә шулай матур иттереп, бер-беребезне хөрмәт итеп, киләчәктә дә менә шундый чараларда, тантаналы чараларда очрашырга насыйп булсын. Проект җитәкчесе һәм ярышларның баш судьясы Марат Гатауллин бөтен катнашучыларны ярыш кагыйдәләре белән таныштырды. Көннең төп сынавы билгеләнгән легенда буенча контроль пунктларын табу дистанциясын үтәү булды. Һәр карар катнашучылардан чыдамлык, стратегик фикер йөртүне, игътибарлы булуны һәм карта белән эшләү осталыгын таләп итте. Нам очень понравилась трасса. Мондый ярышларда беренче тапкыр гына катнашмыйбыз. Безгә бик ошады, бик кызыклы булды. Монда чыдамлык, команда рухы арта. Без бер-беребезгә ярдәм итәбез, артта калучыларга булышабыз. Бу күнекмәләр алга таба тормышта да кирәкле булыр. Очень
Ну, они пригодятся в жизни. Занимаюсь хоккеем, играю за Мин хоккей белән шөгыльләнәм. Сокол Азнакай командасы өчен уйныйм. Инде 10 ел. Татарстан беренчелегендә уйнап, беренче урынны алган бар. Спортның бу төрендә беренче катнашуым. Миңа ошады, җиңел булды. Бездә команда рухы көчле булды. Җиңәрбез дип уйлыйм. Думаем, выиграли. Биредә бу көнне кунаклар өчен кызыклы осталык дәресләре дә оештырылды. Катнашучылар шулай ук тауга менү һәм ату, автоматны җыю һәм сүтү, робот техникасы һәм турист тормышы нигезләрен өйрәнү мөмкинлеге алды. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, мондый инициативалар яшь буында мөстәкыйльлек, игътибарлылык һәм команда рухы формалашуга ярдәм итә. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Ихсанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәттә иң көчле футбол ветераннарын билгеләделәр. Шәһәр стадионында 8-8 форматында мини-футбол буенча 2-нче федерация кубогына турнир узды. Трофей өчен көрәшкә 40 яшь һәм оннан өлкәнрәк спортчылар чыкты. Стоим. Ром, чуть правее сместись. Рома, чуть уже, ребят. Беренче минутлардан ук 5 коллектив үзләренең спорт характерын һәм осталыкларын күрсәтте. Катнашчыларның географиясе вакыйганың әһәмиятен раслады. Җиңү өчен Яршаллы, Чистай, Әлмәт, Бөгелмә районы һәм хәтта Башкортстан башкаласы Уфа командалары көрәште. Цель мероприятия, я говорю, это собраться в первую очередь, поиграть в футбол, получить удовольствие и пообщаться. Это дружба между городами. Пообщаться. Самое главное для нас это продлить футбольную жизнь. Динамикалы, техникага һәм тактикага таләпчән 8-8 форматы катнашчылар өчен җитди сынауга әйләнә. Әлеге минутта минем артымда Бөгелмә һәм Яршаллы уенчылары очрашты. Уен башланганнан 25 минут узды һәм счет Яршаллы командасы файдасына 1-0. Яңгырлы һәм салкын һава торышы булуга карамастан уенчылар кайнар уен күрсәтәләр. Катнашчылар әйтүенчә, мондый ярышлар иң көчләрне ачыклап кына калмый, шәһәрләр арасындагы спорт элемтәләрендә ныгыта. Кемдер эшли торган өлкәләрендә яңа мөһим танышлар да таптык әле дип уртаклаша. Биредә табиблардан алып нефтяникларга кадәр төрле белгечләр җыелган. Адель Хакимов та футбол белән вакыты булганда гына уйный. Ләкин 5 яшьтә бу спорт төре белән мавыккач, барлыкка килгән танышлар инде вакыт аралыгы белән тикшерелгән дусларга әйләнде дип шатлана. Команда біз білән Чалыдан келдік. Бұл турнирға біз келдік жеңу артынан. Аралашабыз, көләбіз, рәхәтләнәбіз. Киренке уеннардан соң 3нче урынны Уфа командасы алды. 2нче урында Яршаллы, җиңүчеләр исеменә Әлмәт спортчылары лаек булды. Бүгінгі чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең дә саулашабыз. Исән саулыгыз.